22 дурак бер туп артыннан чабалар. Керми капкага. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Нәрсә, Искәндәр абый, футболга бардың мәллә? Әйе, шуннан кайтып киләм. Әле шуны сөйләп торам. 22 җүләр, мин әйтәм, бер туп артыннан чабалар. Болын хәтле капка, каз күкәе хәтле туп кертә алмыйлар. Шак катып кайтып киләм. Кемнәр белән кемнәр уйнады соң анда? Кемнәр белән кемнәр уйнады? Ну, трибунадан кычкырганнары буенча мин аңладым, сасы көзәннәр белән ишәк дранныйлар. Счет ничә булды соң? А? Счет ничә булды? 2-0. Кайсылар җиңде инде шуларның? Беркем дә җиңмәде. Ничек инде беркем дә җиңмәсен? 2-0 дисең бит. Беркем дә җиңмәде, 2-0. Ну, 2-0 булгач, кем дә булса җиңергә тиеш бит. Җиңмәде, беркем дә җиңмәде. Беркем дә Ничек инде җиңмәде. җиңмәсен? 2-0 дисең бит. Соң җан кисәгем, таблоның бу ягында 1-0, бу ягында 1-0. Ничә 0 була соң? Миңгерәү. Тупой. Ике таблода 3-0 була алмый бит инде. Соң бит 2 сәгать шуңа карап утырдым бит. Дурак түгел бит инде мин. 33 ел экономист булып эшләгән кеше белән спорлаша бит әле. Миңгерәү. Үзең барып утыр. Әй, җәмәгать, кайтып киләм футболдан. Юк инде, рәте шурты ул футболны. Әй, туп юк, жүгерә 22 кеше. Күп акча китә шул спортсменнарга. Әй! Анысы да монысы экономика юк илдә. Шунда борчылып утырдым әле футбол караганда. Мин әйтәм, ил зур, җир күп, халык аз, ә экономика юк. Ә беләсегез килсә, безнең илдә экономистлар белән юристлар саны колорадский жуктан күбрәк хәзер. Менә мин идем ул экономист, шушы ике бармак белән генә шәлт-шелт кенә китерәдер идем заманында. Әле хәзер дә төннәрен саташып уянам. Хатын әйтә, бер көнне ди, төннәр буе ике бармагың белән менә болай-болай итеп чыктың ди. Өстән берне бирәм, астан өчне алам дип әйтәсең ди. Мескен теге куанып сөенеп жаткан. Экономист термины бит ул. Эй, юк инде, ә беләсегез килсә, мин бит районына бер экономист идем. Менә шушы счетта бөтен районның бюджетын бүлеп, кисеп, турап, ямап, бер үзем өлгерә торган идем. Ә хәзер нәрсә? Ә хәзер электр баганасын яшен сугып аударса, күпме экономист, бухгалтер шул компьютерга карап утырачак. Кайчан теге багананы утыртырлар дип. Менә ул элеккеге кешеләр экономистлар иде. Бер тиенне шутлап яши торган кешеләр иде. Эх, сагынам, хөрмәт итәм шул кешеләрне. Менә минем тещаны гына алыйк. Ул һәр көнне авылдан базарга сөт алып барып сата. Но базарга барганда чәй эчмей, беләсезме нәрсәгә? Бер көнне ди кияү ди шулай, сөт сатканда ди базарда ди, бер тапкыр бәдрәфкә кергән идем ди, 6 тәңкә ди. 5 тапкыр кердем ди, 5 алтын 30 тәңкә битте. Бу битте 2 полторушка сөтем ди, унитазларга күлләр булып акты ди. Вай экономист. Ну, минем, конечно, артыграк экономист. Бер көнне шулай йөри торгач югалды. Милициягә бардым эзләп. Мин әйтәм, тещам югалды, эзләгез, табыгыз. Ну, тапсак нәрсә бирәсең ди. Мин әйтәм, нәрсә кирәк соң сезгә? Ну, хотя бы 1000 тәңкә бирәсеңме ди. Бирәм, мин әйтәм. Ә таба алмасак ди. Таба алмасагыз, мин әйтәм, 10 000 бирәм дидем. Таптылар, таптылар. Юк, җәмәгать, экономика юк, шуңа борчылам. Менә сезгә ничектер, мин урамнарда йөргәндә шундый гарьләнәм, язып куйганнар бит әле. Бер, менә бер доллар 25, 25 урыс акчасына тора. Әмма бу димәк нәрсәне аңлата? Бер американецка 25 урысның көче җитми дигән сүз бит бу. Юк, җәмәгать, нәрсәгә юк экономика, нәрсәгә, кемнән тора, беркем дә белми. Соң инде үзебездә экономны түгел. Сез ничектер? Менә мин үзем экономны яшәмим. Теге 3-нче ел тоз бетә дигәч, 13 капчык тоз алып куйган идем. Сез тоже алдыгыз, да? Әйе, балконда катты теге хәзер. Сыер да җаламый. Бажайга рәхмәт, быел катыш салган иде, фундамент астына җибәрдек. Эй, җәмәгать! Ә менә ипигә бәяне нигә арттыралар? Ә, әйтимме? Аңлатып күрсәтимме? Соң инде ул кем гектарына 25-әр, 30-ар центнер уңыш ала? Элек бит без гектарына ничә центнер аладыр идек? 8 центнер. Ә ипинең бәясе күпме иде? 16 тиен иде. Димәк, бу нәрсәне аңлата? Күбрәк уңыш алган саен ипинең бәясе арта дигән сүз. Но мин, конечно, экономист буларак, хөкүмәтнең ипигә бәясен бәяне арттырганны хуплыйм. Әгәр дә хөкүмәт ипине кибеттә саткан чакта, һәр буханка ипи эченә унар тәңкә салып сатса. Юк, җәмәгать, но сөендем тагы бензинга бәяне арттырганнарына. Ой, сайлаулар бетте дә, 20 тәңкә булды бензин. Беләсезме нәрсәгә сөендем? Кодалардан туйган идем. Атна саен шул копейкаларында киләләр дә төшәләр, киләләр дә төшәләр. Чакырсаң да, чакырмасаң да, ул кодагыйдан туюыңны белсәгез. Ай, малай өйрәтә. Өч тапкыр кияүдә булган нәрсә, опыт зур. Ай, соң име, хәзер бик килә алмыйлар. Бензин бәясе артты бит. Мин әйтәм, әгәр дә бензин бәясен 25 тәңкәгә күтәрсәләр, кодаларны үлгәнчә күрмим. Ну, алай да кодагый әле минем туган көнгә җыр сорап язган. Бер көнне бик күрәсем килә дигән. Мин дә буш итмәдем тегене, туган көненә җыр сорап, хуш инде дигән. Шулай итеп, кодалар белән окончательно хушлаштык. Эй, җәмәгать, юк, экономика борчылам, сез ничектер. Менә колхозларны гына алыйк. Менә безнең колхозны 6 инвестор сатып алды. 7-нчегә председатель көне буе похмельдән селкенеп йөри. Соң бит инде ул колхозына 3 тиенлек начальник килсә дә, шулай итеп зурлап каршы алалар. 40 сыер комбикорм ашаган бәясен ашап китә тегеләр. Бер көнне шулай колхозда сүз чыгардылар. Имеш, Мәскәүдән Фродков килә икән дип. Тотындылар авылны бизәргә, авылны асфальтлар салдылар авыл эченә. Кайдан Фродков үтәргә тиеш, ул җирләргә асфальт түшәделәр. Авылны гөл бакча ясадылар 3 көн эчендә. Соң кошчылык фабрикасының капка өстенә художник Хәмид былай дип язып куйган: Үзебезнең күкәйләр белән дөнья базарын селкетейек дип. Ә зиярат капка өстенә язып куйган: Добро пожаловать дип. Аска кечкенә хәрефләр белән постоянным клиентам скидка дигән. Участковый Харис махмырдан исерек бутап кибет дип зиярат будкасына кергән булган. Заика булып калды бит балакай. Сан кирәк бит, авылдан 9 километрлы ераклыктагы пасекага менә шуның хәтле калынлыкта асфальт түшәп чыктылар. Пчеловод Гәрәй һәр умартага Фродковның фоторәсемен ябыштырып чыкты. Барлык кортларны да сары төскә буядылар. Соры ата кортны зәңгәргә буядылар. Фродков бал белән чәй эчәргә ярата дигәч, Гәрәй базарга барып бер җүнле бал алып кайтты. Кунак килсә, ГАИ хезмәткәрләрен жәллим инде. Шуларга эләгә балакайларым. Соң име бер атна учение үткәрделәр. Бер көнне шулай 8 экипаж пасекага килеп отцеплениегә басалар. Ә бу чакны Пчеловод Гәрәйнең кортлар аерып яткан чагы була. Теге соры ата корт зәңгәр машиналы ГАИларны күргәч, бу ГАИлар тагы балга килә икән дип, теге кортларны умартада туздырган. Барлык кортлар тузынып китеп, ГАИ хезмәткәрләрен 3-4 сәгать көнбагыш кырында куып йөргәннәр. 40 гаишникны да корт чаккан. Иртәгә Фродков киләсе дигән көнне кысык шешенгән күзләр белән ГАИ хезмәткәрләре юл чатына чыгып басканнар. Авыл халкы бу кысык күзләрне күргәч, Якутиядән дә ГАИлар килгән икән дип, шак катып карап торганнар. Нәрсәләр килеп чыкты дигез. Фродков өченче тапкырында килмәде. Ул күпмейме колхозны буяган буяулар, ул ремонтлар, күперләр, күпме асфальтлар, бар хезмәт тә әрәм булды. Ә теге 9 километрлы пасека юлында хәзер эт тә йөрми анда. Салган баштан гәрәй генә бер чатнага велосипедта әйләнеп кайта. Менә сиңа кая ул экономика. Менә ул ЖКХны гына алыйк. Ул ЖКХда бәяне җылда килиләр, килиләр, һаман да килә бетерә алмыйлар. Мин дә шулай экономнырак булсын дип, кайнар су белән салкын суга счетчик куйдырган идем. Чөнки мин авылда теге электр счетчигына пленка тыгу буенча первый мастер идем. Тыгып куям, шартлап туктый счетчик. 5 минут алга әйләнә, 15 минут артка әйләнә. Ә моңа бу граммына хәтле шотлый. Кранны ачам, 20 минут күгәргән су килә башта. Теге шотлый. Кая экономный яшисең килен белән? Минем килен бюстгальтер булып эшли. Ай, бухгалтер булып эшләй. Ай, эштән кайта, башта көзгедән үзенә карап тора, шаккатып. Менә гәүдәләр аңа фил генә булып туасы калган. Ай, мин әйтәм, нәрсәләреңә карап торасың, килен? Билләремә карыйм ди. Соң мин әйтәм, килен, ул билләреңне күрер өчен башта күкрәкләреңне сыртыңа салырга кирәк. Кая ул бухгалтерда бил булсын инде? Гомер буе утырып. Шуннан кереп китә жуынырга, әле чишенә алмый ул. Үзем булышам. Кереп киткәч, мин ачкыч тишегеннән карап торам. Киленгә түгел, счетчикка карыйм мин. Мин әйтәм, килен, шул хәлне озак жуынма, сиңа билдән аскы өлешне генә жуарга кирәк бит, мин әйтәм. Эй, ә мин үзем күрше Фәриткә кереп жуынам, чөнки аның счетчигы юк. Әйе, җәмәгать, күпме сөйләсәң дә бер сүз, ә илдә һаман экономика юк. Нишләп юк? Шушындый матур, зур илдә бит, бай илдә, барыбызның да бит бай яшәп каласы килә. Кемнән тора, нәрсәдән тора, беркем дә әйтә алмый. Чөнки безнең илдә гаепле кешене бер кайчан да табып булмый. Ә күңел һаман өметләнә, өметсез шайтан гына була. Шуңа күрә мин һәр вакытта да Леонид Ильич Брежневның сүзләрен искә алам. Экономика должна быть экономной!